Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 16 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының якшәмбе тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүген без сезнең игътибарга язучы Аяз Гыйлаҗевның «Угый ана яфраклар» исемле хикәясе буенча эшләнгән радиопостановка тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Галимҗан Дамир Хайруллин, Сумая Дания Нурлы, Хәнәфи Фуат Халитов, колхоз рәисе Шайхулла Фатих Кульбарисов, радиопостановканың режиссеры Әхтәм Зарипов, алып баручы Фатих Шәрәфиев. Тапшыру 1965 елда әзерләнгән. Бер-берсенә сырышып утырган агач келәтләр арасыннан ургылып чыккан җил такырда куйымты бодайларны чүпләп йөргән эре ак казларның канатларын кайыра. Аларга тыныч кына ашарга ирек бирмей, йолыккалый, туктаусыз бимазалап тора. Келәтләр авылдан шактый еракта, атау сыман калкулыкта нәкъ җил күзендә тезелешкәннәр. Казлар ұшып китәргә җыенгандай бер ара җилгә ярып баралар да кинәт туктыйлар. Какка дип кычкырып, йөрелешеп куанышалар һәм сүз берләшеп тагын келәт алдындагы машинага таба тартылалар. Тизенә төшеп торган озын Айленур күлмәгенең итәге белән вак-вак шадралар чуарлаган битен сөртә-сөртә келәт ишегеннән грузчик Хәнәфи килеп чыкты. Амбар мөдире белән берне көйрәтеп, ул кинәнеп кенә тәмәке тарта башлады. Сүз китте. Ул арада Галимҗан түземсезләнеп машинасын кычкыртты. Кычкыртуы булды, Хәнәфи тәмәке төпчеген җиргә бәреп кабинага кереп утырды. Кузгалып чаба башлаган машина кинәт тукталды. Авыр җәһәт эштән соң изрәп баручы Хәнәфинең маңгае чак түбәгә бәрелмәде. Ялан аяк. Нәрсә бар таң, Галимҗан? Менә казлар. Ничә тапталды? Кемнекләр икән? Тапталмады. Шәнчелделәр генәмени? Ун кырып бетерәсез атлар. Кая төшеп тамгаларын карый әле, минекеләр булмасын. Берни дә булмады, Хәнәфи абзый. Борчылма. Соң берни дә булмагач, нигә шулай кинәт туктаттың? Ой, башымны бәреп тишә яздың. Әнә пишалар. Соң Канатларын җилпеп кенә җил уңаена йөгереп бардылар да һавага күтәрелделәр. соң күтәрелсә соң, шабирсыннар. Моторыңны нигә туктаттың? Тавышларын тыңлый. Ишетәсеңме? Ишканда гына шулай кычкыралар бит алар. Кыр казлары кебек. Каравылчыларның муеннарын гына бурасы бар, симергәннәр. Шаярасылары килә. Пишалар. Бабаларның кыр казлары икәнлеген оныта алмыйлар. Каннарында ирекне, биеклекне тыюга урлап уяна. Хәнәфи абзый, әнә ничек төшүләрен кара. Казлар үзән өстеннән очып үттеләр дә аръякка әрәмә кырына юк барып төштеләр. Галимҗан җиңел сулап елмаеп куйды. Кузгалдылар. Такырны үтеп үзәннән бара башлагач, машина тагын шып туктады. Рәхәт кенә уйый башлаган Хәнәфи йокы эленгән күзләрен көч-хәл белән әйләндереп тагын сүгенде. Ай, ялан аяк, нишлисең син? Ятрәк ташып битрик тә якты белән өйгә. Чыкыныйк әле бүген. Әнә, уң ягыңа карары. Кем килә? Председательме? Үзе. Ай, Алла, харап булдык бит. Ай, менә син аны уңмаган юлга чыккач ни? Ай. Хәнәфи абзый, бер сүз сорыйм әле үзеңнән. Ачуланмасыңмы? Нәрсә? Нигә син начальство белән очрашудан һәр чак ниндидер хәвеф көтәсең? Син шатланасыңмы? Юк. Соң шулай булгач. Ни шайтаныма кирәк әле ул сиңа? Шыпан гына ташып битрик тә сызык инде. Үз юлыбыз, үз эшебез. Туктарга кушып кулыйсыз. Өр-яңа Москвич иде. Җай буе тузан туздырып йөрде дә, урагысы җиткәч, җәяүгә калды.
Көп шапсаң шулай була ул. Неге жаяуга калсын? Юлда чыгыган машиналарга утыра ул. Менә шул. Хәнәфигә һаман тузанны әрҗәдә аунап барырга туры киләчәк. Күрмәмешкә салынып ышкынасы да бит. Әй, үз акылыңны биреп булмый, тинтәк. Исәнмесез, Шайхул абый? Исәнменем. Галимҗан, сезнең янга чыгайдым. Ярый әле үзегез чыгыгыз. Кичкә ташып бетерәсез. Менә Хәнәфи абзый бетерәбез ди. Әйбәт. Алайса менә шул. Бодай киеп төнгә зәйгә чыгасыз. Зәйгә? Яра. Галимҗан, Хәнәфи абзыйны да алырсың. Ярый. Ярый, алайса без киттек. Барыгыз. бәләкәй генә сабыр итәлем. Миңа да барырга кушуың булдымы, Шайхулла? Бодайны алып барырга кирәк. Анысы хак. Хәтта бик кирәк биш. Тик үз хәлемне әйтәм. Зәйгә чыгып китә алмыйм. Ни өчен? Соң Шайхулла, уракка төшкәннән бирле гел машинада, ударниклар, басу белән ике арадан кайтып кергәнем юк. Бүген симәнәләрне салып бетергәч әзрәк әл-хәл алып, мунча чабынып, кырынып, бераз адәм кыяфәтенә кермәллә дигән идем. Ипидер менә хатын янына ятырга ят. Галимҗанны күрәсең? Нигә? Күзең бар иш, кара. Синең белән бергә йөри. Әле иртәрәк тора, соңрак кайта. Ә үзе күкәйдән кичә генә ярылып чыккан чеби кебек чиста. Егет кешеләр ул. Ак күлмәкнең дә бер хикмәте бардыр әле. Зәйгә барам дип кимәгәндер. Атлыгып торалар дип берәүләр. Аннары Галимҗанга нәрсә? Мукыт бит. Җиде камыт кидерсәләр дә тарта торган нәмәстәкәй. Җитәр. Бик артык мактап җибәрмәде син мине. Ярый, эшегездә булыгыз. Кая, ишекне ябыйм, Хәнәфи абзый. Башың кысылмасын. Тәле кая шул хәтле куасың? Үзең тизрәк бул идең. Бая әйткән идем. Хәзер кусаң да кумасаң ни. Ике чабата бер кием. Колхоз рәисеннән игелек көтсәң, икенче көнне үк тәпиең сузарсың. Кая? Бир әле папиросыңны. Ана кисәдә. Ай, үзем гаепле, үзем дивана. Баш тук сүз тыңлап машинада йөрергә риза булдым. Шул пожар саклап ятасы гына калган. Син дә инде шунда кул изәде дип машина туктатып торасың утта иш вакытында. Туктатмасаң кемне кем гаепли? Тәрәзән ашып тетәт әле, Хәнәфи абзый. Тетәт әле. Тетәрсең монда. Казлар нигә чыгды идең әле син? Ирекне сөеп дигән идем. Шул менә. Казлар булып алар да ирекне яраталар. Ара-тирә булса да күккә менәләр. Телсез мәхлуклар. Синең кебек сары бәбкәләр авыз ачарга да куркып торалар. Ит Шайхулла күренүгә төс кайсыгыз ычкына, тормозларыгыз бушый. Егетлек юк синдә никәш. Сук айда. Сук, Хәнәфи абзый. Хәзер кыйнасан да соң инде. Юк инде никәем юк. Егет түгел икәнсең. Бик хурлама, Хәнәфи абзый. Киявың шундый булса, көләрмен үзеңне. Минем Сумая егетләрне егетләрдән айыра белер ул. Синең дәгән нәрсә, Хәнәфи абзый, егетлек түгел ул. Кирелек аның шуны исеме. Дөрес әйтәсең, ансы миндә юк. Мәгънә сезгә тәртибене җаным симей. Егетлек ансын тырпыр итеп кенә күрсәтеп йөреп булмый. Син аны күрсәт. Кешеләр дә кай вакытта кырказлар кебек югары күтәреләләр, Хәнәфи абзый. Күрсәт син аны миңа, күрсәт. Ямран баласы, чыпчык җиленнән дә өркә торган нәрсә. Ник дәшмисең ичмаса? Нәрсә дим сиңа, Хәнәфи абзый? Сугайда, тыңлыйм. Соң апаң мунча ягып көтеп тора. Бәлеш салган булырга тиеш. Алган ярдәм мичарасында. Күптән шулай диләр аны. Яңа барып җитте. Мунчага барырсың, Хәнәфи абзый. Зәйгә үзең генә чыгып китәрмен. Яртыны кем белән эчәрмен? Үзең генә. Ялгыз башка аракы чибереп утырырга әллә син мине теге кем саранап тирий дип белдеңме әллә? Мин бит аны синең белән бөкләргә дип адарыны балдырган идем. Нигә минем белән? Синең белән булмыйча кем белән булсын? Эчәсем килми. Соң кайча исә бер башларга кирәк ич. Башламаска исә. Тел сөйлию. Әле яшьлек тиллегең белән генә сайрыйсың. Барыбыз да бер төсле. Бер калыпта сугылган.
bir төсле түгел. Син аны миңа сөйләмә инде, нем. Кая, сөйләмимеш. Әйттем генә. Айттым генә. Тукта. Нигә машинаңны кеше йөргән җирдән алып бармыйсың син? Соң машина эзенә төшерим дип. Кая барасың инде, Галимҗан дим. Барып җиткәч күрерсең, Ханафи абзый. Күрерсең дип. Нәрсә казынып йөргән буласың син? Нәрсә казынасың? Казынмыйм. Казынмагач нигә ши калдырган урынга турлап барасың? Син чәчкән җырлармыни? Булса. Шуннан ни булган? Кара. Ханафи абзый. Карары, ромашкалар ничек үскән. Сарысы да, агы да. Ул шортлавыклар. Ипи чәчкәләре, билчәннәр. Туктык әле. Нәрсәгә дип алып килдең син? Күрмисеңме, Ханафи абзый? Синең бармагыңны минем күземә төртмә. Белдеңме? Кеше эшеннән гаеп кыек кына эзләргә торалар. Сахра кадәр басуда псиучи хәтле җир чәчелмәй калган икән, сине кимедем әллә? Мин аны әйтмим, Ханафи абзый. Күрәле дим, нинди матур чәчәкләр. Бик күпне күрәсең. Күрмәслекмисең? Карале, ни кадәр чәчәкләр. Чүпчар диген, әкәмәт. Нинди чәчәк булсын? Чүпчар түгел. Һәммәсенең дә исе, төсе, исеме бараларның. Тик без белеп кенә бетермибез. Менә бу кырыйдагылары. Күзлут дип атала. Урны бәләкәйрәк. Чавып алганда ярыйсы булыр иде. Күзлутмы, чузлутмы сыергана барыбер. Бөтерәдә тыга. Шайхулладан кормыны барыбер бик кайыр алмассың. Менә шушы чәчәкне беренче тапкыр күзлут дип атаган кешегә барыбер булмаган, Ханафи абзый. Син кешеләрне бер калыптан сугалар дисең, алай түгел бит. Бик күпләр шул дип йөрткәннәр. Йөзләр, меңнәр. Берәү тоткан да күзлут дип исем биргән. Безнең борынгы бабайлар үләнне ут дип йөрткәннәр. Шуннан утлык, утау сүзләре калган. Атлар утап йөри дибез икән. Бу инде бакбайлар үлән ашыйлар дигән сүз. Күзлут, күз кебек үлән. Чыннан да зәңгәр күзгә охшаган бит чәчәкләр. Чәчәген белмим, әмма ашып алыйсы килә. Берәр җаны-якны түнкәйтеп җибәрергә иде диген син. Мунчадан соң, Менә булыр иде эш. Айда, Ханафи абзый, китте. Сан киттек дип, мин туктаттыммыни сине? Әнә, кырынды тау өстендәге бер шак җирен сөреп бетереп киләләр. Без күзлут дип тә туктыйбыз. Күзсез утка да. Карале, Галимҗан. Күзлут дигәннән символларны каян беләсең? Укыдым. Соң шундый гыйлемең булгач, нигә колхозда изаларасың? Изаламыйм, эшлим. Таптың эш. Теләсә кем теләсә кая куа, сәгате минуты язылмаган. Синең урында булсаммы мин? Төкерер идем авылга. Тормышмыни бу? Яшәүмени? Әнә Шайхулла типсендә йөри инде хәзер. Сәнәктән кирәк булган нәмәстәкәй. Нигә шулай түгелмени? Яши белмисең, саны белсәң 16 Саисханның койрыгы дип әйтә иде минем әткәй мәрхүм. Нигә санамадың, Ханафи абзый? Нигә? Юләр булганга. Менә синең күк чакта акыл бирүче очрамаган. Тотып ярган булсалар аңлаган булыр идем мөгаен. Хәзер инде соң, гомер үтте, күләгә булып, шәүлә булып. Ханафиның үз алдына сөйләнә торган гадәте барын белә иде Галимҗан. Ул аны тыңламыйча акырын гына үз уйларын уйлый иде. Аның уйлары да шактый күңелсез, очсыз, кырыйсыз иде бүген. Чәчәкле кишәрлекне төнәген үк күреп сокланып үткән иде Галимҗан. Шунда аның башында бик матур бер план да туган иде. Орлыкка дигән будайны ташып бетергәч, эштән соң туп-туры шушында килергә һәм бер кочак кыр чәчәкләре җыйып алырга иде аның исәбе.
Бик кирәк иде аңа бу чәчәкләр. Бик кирәк. Ак күлмәкне дә юкка гына кимәгән иде ул. Соңгы рейстан өенә дә кереп тормаска иде аның исәбе. Тик менә соңгы рейс булмаячак. Аның урынына бодай тиеп зәйгә чыгарга кирәк. Бәлки, Галимҗан чыннан да куркактыр. Бакыттыр. Киреләнсә, карулашса, я булмаса чиргә, сырхауга сабышса, мондый көнне бүген алар орлыкны ташып бетерәләр бит. Шәйхулла артык кысмас та иде. Дәүләткә дигән ашлыкта ташлап бетеп килә. Бер машинадан ни була? Иртәгә кадәр бу чәчкәләр торырмы, юкмы? Хәзер печән бик кадерле. Берәрсе чабып, култык астына кыстырып китсә, иртәгә тагын берәр мәшәкать килеп чыкса, чыннан да Галимҗанның көннәре, гомере Хәнәфи абыйсы әйткәнчә, нәкъ башкаларыныкы төсле үк төссез, чырайсыз үтеп китәрмени? Тагын эш. Әйтик менә бүген. Нигә ризалаштың инде? Нәрсә дидең, Хәнәфи абзый? Сиңа кешедән артыграк кирәк булдымы ни? Нигә ризалаштың? Нигә ризалаштым? Чыннан да, нигә ризалаштым соң әле мин? Менә анысы син үзең беләсең инде. Татарның акылы төшкән соң диләр. Синең, Хәнәфи абзый, айлы төннәрдә, апрель азакларында кыр казларының каңгылдашып килүләрен ишеткәнең бармы? Алар биектә авыл өстеннән үтеп китәләр. Кая бир әле тамыр миламорыңны. Ни булды сиңа, Галимҗан? Әллә көн-төн машина руле кочаклап, җинләнә башладыңмы? Сүгеп карыйм, ачуланып карыйм, хит бушту. Элек иген тирәсендә кышкырт күрсәң, разгуй салып куа идең. Сүбүләннәрне таптап китә идең. Бүген әллә нишләгәнсең син? Кая? Шарпыңны да бир әле. Шуннан ары алар телгә алырлык сүз сөйләшмәделәр. Егет таркау һәм уйчан, Хәнәфи турсайган һәм хәтере калган иде. Орлыкны кичкә кырынгына ташып бетерделәр. Районга кузгалганчы иң элек өйгә кагылып чыгарга кирәк иде. Йөк белән өйгә кайтырга яратмаса да, Галимҗан бүген кирип чыгасы итте. Хәнәфиләр турына җитеп, аны төшереп калдыргач, Галимҗан җиңеләеп калгандай булды. Туктап торган арада сиздермичә генә, әмма ниндидер яшерен өмет белән йөкчесенең өй тәрәзәләренә карады. Җил булганга тәрәзәләр ныклап ябылган иде. Өйдә хәрәкәт сизелмәде. Өй ягыннан бәлеш исе дә килгән сыман булды. Егет көлемсерәп Хәнәфигә кул булгады һәм машинасын урам буйлап алга куды. Өйгә кайтып, аяк өстенә капкалады. Бастан сөт алып чыгып, ишекле түрле мыраулап йөргән псигә салды. Салкын, дымлы чүлмәкне күтәреп, үзе дә сөт ичте. Өзелеп карны ачкан икән, рәхәт булып китте. Эш бетте. Ул аскы иренен тешләп, урам коймасы янына килде һәм түбән очка яңа гына үзе кайткан урамга карап тора башлады. Әнкәсе кайтырга иртәрәк шул әле. Кинәт ул үзенең бөтенләй әнкәсен көтмәвен, өйгә кайтуының максаты да аны күрү түгеллеген, күңелен бөтенләй башка кеше, үзгә уйлар тетрәтеп торуын аңлады. Чыннан да, монда кайтуының кирәге дә юк. Тамагын ул элеватор буфетында да ялгый ала. Ул сабырсызланып эзләгән, гасабиланып көткән кеше барыбер күренмәячәк бит. Чөнки ул Галимҗанны авылда дип уйламый да. Ул җәйләүдә сыерлар савып, эшен бетергә кабаланып йөри торгандыр. Аның эше бетүгә егет машинасы белән барып җитәргә тиеш иде. Кабинасында бер кочак кыр чәчәкләр булырга тиеш иде аның. Ромашкалар, ипи чәчәкләре, күк күзләр, күзле утлар. Кыз чәчәкләрне күреп гаҗәпләнергә, кабина ишеген ачуга, "О, монда миңа урын да юк икән" дип кычкырып җибәргә тиеш иде. Егет тишләрен кысты. Әйе, алар бүген очрашырга тиешләр иде. Очрашырга һәм аңлашырга. Дөрес, моңарча да алар еш очраштылар. Аңлашырга җайлы вакытлар да булмады түгел. Тик Галимҗан аның белән аңлашуны ниндидер олы, тиңдәшсез зур, мөһим эш итеп күз алдына китерә һәм ул минутларны гомергә онытылмаслык итәргә омтыла иде. Ул башка кайберәүләр кебек кызлар турында шалтырарга яратмый. Аның күңел капкасы башкалар өчен ябык, бикле иде.
Бүген ул шул капканы киң итеп ачарга һәм аны үзенә чакырырга телиде. Егет күңеле мөлдерәмә тулган һәм бүген чайпалырга тиешле иде. Әзәйгә бармаса, таңнан чыгып китә ала ич ул. Аңа бер сүз әйтүче булмаячак. Еллар, айлар буе сүз тыңлап, бер карышусыз эшләп йөргән егеткә кем сүз әйтә алыр? Бармы мәсьәләсен хәл итүдә ул ирекле иде. Әнә шул ирекне тою аны юлга ныграк итәрә. Тик күңеленең кайсы пишмагындадыр туган икеләнү биҗрасын өзеп ташлый алмау гына аны сәерсендерә иде. Хәнәфи абзыйсының сүзләре борчыдымы әллә аны? Кем белсен. Егет Шәйхулланы ярты сүзеннән үк аңлады. Менә бу иртәдән бирле кытырынган җил тикмәгә түгел, аның артыннан ияреп яңгырлар килә. Ә яңгырлар бер башланса, район читендәге авылдан зәйгә үтеп йөрүләр айга. Юллар бик начар шул әле, бик начар. Кыскасы, яңгырлар шәбәртергә тотынганчы иген үз урында булырга тиеш. Ә мөхәббәт? Ә хыяллар? Галимҗанга да башкалар кебек ашык-пышык кына я эш арасында, я клубтан кайтканда капка баганасы янына басып кына аңлашырга туры килермени? Алай булгач, апрель көннәрендә кыр казларын нигә тетрәнеп узаткан ул? Кыр чәчәкләренең матурлык алдында нигә телсез калган? Күңелендәге иң матур истәлекләр, иң сихрлы сүзләр шул аңлашу вакытында аның теленә килерлек булмагач, нигә ул егет исмен күтәреп йөри? Мотор теләр-теләмәс кенә кабынды. Урам буш иде. Тик ниндидер мәгънәле серләр яшергән кебек буш иде. Җил тузан уята. Йөрмәләр ясап ындырларга, бәрәңге бакчаларына кирип китә. Тузан машина артыннан калмыйча уйнаклап бара. Кабинага керә, аның күлмәген каралта. Каралсын, хәзер барыбер инде. Алда юл, алда төн, алда сәй. Галимҗан абый. Сümeyye, sen. Мине дә зәйгә утыртып бар әле, Галимҗан абый. Зәйгә? Каян белдең син минем зәйгә барасыңны? Мин аны көндез җәйләүдә чакта ишеттем. Ничек кайтасы иттең, Сümeyye? Соң үзең бүген ни генә булса да очрашырга тиешбез дигән идең ич. Sümeyye. Савымны бүлгәләп иптәшләргә калдырдым да. Sümeyye, sen нинди? Галимҗан абый. Син безнең турыдан үтмә инде, яме. Тыкрыктан да олы юлга чыгып була. Әйе, тыкрыктан да олы юлга чыгып була, Sümeyye. Әгәр яныңда... Галимҗан абый, син миңа ачуланмыйсыңмы? Sümeyye, мин әле синең мондалыгыңа ышана алмыйм. Монда иш, Галимҗан абый, яныңда утырам. Әйе, син минем белән, Sümeyye. Инде ышанам. Мин синең белән, Галимҗан абый. Без синең белән олы юлга чыгабыз, Sümeyye. Мин синең белән олы юлда, Галимҗан абый. Без синең белән бүген һич шиксез очрашырга тиеш идек. Шулай бит, Sümeyye? Менә очраштык. Бүген без бик зур сүзләр сөйләшергә тиеш. Син бик аргансыңдыр инде, Галимҗан абый. Ә үзең, Sümeyye? Мин бүген армадым. Юк, кая улар? Армадым. Ләкин бүген көн бик озын булды. Сиңа да шулай тоелдымы? Озын булды. Sümeyye, Әү, Галимҗан абый. Бик шатландырдың син мине. Шатлыкка булсын инде. Булыр, Sümeyye. Ышанам, Галимҗан абый. Юл әйбәт. Әйе, юл әйбәт. Егет бу сүзләрдә үзе өчен кайгырту, якынлык, җылылык сизде. Шофер өчен юл ярты гомер дигән сүз. Аннары сүзләр бүген авыздан чыгуга ук яңачарак мәгънәләр иде. Сүзләр генә түгел,
Юлда, тирә-якта икенчерәк, катлаулырак һәм серлерәк иде бүген. Менә авылдан шактый ерагайгач, бәләкәй генә таучыкта утырган җил тегермәненә килеп җиттеләр. Күз ияләнгәнгә кайчагында күрмичә дә үтеп китә торган иде ул. Ә бүген тегермәннең ялгыз икәнлеге дә, сукмагына үлән үскәнлеге дә, канатларының җил яңгырда калшаеп, ватылып баруда ачык шәйләнде. Җил тегермәне. Нинди дәү, нинди мескен. Искергән инде. Урын алып кына тора. Нигә сүтмиләр инде үзен? Кемнең кулы барсын? Берәүнең дә сүтәсе килми. Суышка кадәр әллә кайчан салганнар аны. Салучы осталар да, тегермәнче үзе дә кайтмаган. Истәлек. Авылдан 75 кеше кайтмаган. Менә килеп тә җитте. Яңгыр ява башласа? Зыян юк. Брезент ел өстендә хәзер явабыз аны. Юк. Елны аны брезент белән каплап булмый. Аңа бетон, асфальт кирәк. Шәһәрдәге кебекме? Җүнле хуҗалар бар җирдәге кебек. Машиналарны кайтаралар. Ансы хутка китте. Асфальт бирмиләр. Кайчан исә бер булыр әле Галимҗан абый. Анысы һич шиксез. Егет күз кыры белән генә кызга күз салган иде. Сүмәянең җитди, алы булып үзен тыңлап баруы аңа ошый да, беркадәр сәер дә иде. Алар икәү баралармы? Зәйгә? Чыннан да икәү бит. Алайса нигә көндәгечә эш, тормыш хакында сөйләшеп киттеләр әле алар? Бүген башка сүзләр кирәк иде бит. Башка уйлар, башка фикерләр. Каян табырга шул яшерен, серле сүзләрне? Акылы күлмәгеңне кигәнсең, Симая. Үзең дә Галимҗан абый. Каралды инде. Машина аклы күлмәкне сөйми ул. Акылны да Галимҗан абый. Эй, җил! Җил, Галимҗан абый! Җәйләүдә урман көн буе гөжләп торды. Чыгам да тыңлап карыйм, гөж итә. Туктаусыз гөжелди. Әллә ничә хат машина тавышы дип алдандым. Күккә карыйм, кояш әле әнә кайда. Җил! Яңгыр китерер микән? Ой! Кызның сорауына җавап биргәндәй, кабина тәрәзәсенә беренче эре тамчы килеп сыланды. Егет шундук машинасын туктатты. Жәлт кенә кабинадан чыкты да әрҗәгә сикереп менде. Кабалана брезентны җәя башлады. Сүмәя башын ишеккә тыгып аңа карап тора иде. Чыкма, Сүмәя, чыкма. Шуларасың ди. Ява бит Галимҗан абый! Ява! Ничек шыгырды? Үзеңнәргә дым кирәк иде. Кырны өстендәге күпер үсеп чыга инде. Үсә әлбәттә үсә. Тормыш бит шундай. Яшәргә, орлык бирергә тиеш. Тоташ яңгырга янып китмәсме? Әле иртәрәк. Галимҗан абый, күңелле бит име. Әйе, Сүмәя. Тәрәзәдән нарат урманы исе керә. Галимҗан абый, Кошкатау турына килеп җиттек мәллә. Әнә, таулар. Син аларны күрәсеңме? Галимҗан абый. Күрәм. Ә мин күрмим. Берни дә күрмим. Тәрәзәне ябыйм әле, Сүмәя. Димә, Галимҗан абый, япма. Үтәле җил гыри, сиңа салкындыр. Юк. Ничек булган шулай барсын. Менә шулай. Үтәле җилдән курыкмыйм мин. Салкыннан да. Ява! Яусын, ныграк яусын. Яңгыр тавышыннан бөтен тирә-як җанланган кебек булды. Караңгылык хәрәкәткә килде. Бу үзгәреш, җанланыш шушы кара төндә икәү генә калган юлчыларга ниндидер куаныч, шатлык өсти иде. Алар шулай иштән генә куанышып, бер-берсенә сыенышып, шактый озак бардылар. Менә тирә-як кинәт тынычланып, гадиләнеп калды. Алар сәерсенеп, мотор тавышын тыңлый башладылар. Нәрсә булды?
Җил дә көчәйгән сыман иде. Теләгең кабул булмады, Сумая. Яңгыр туктады. Миңа җитәрлек булды, Галимҗан абый. Чыландыңмы? Бераз бар. Туңарсың инде. Томмим. Тыңламысың. Җылы бит бүген. Һавасын инде. Борныңа төреп тыгарлык ди безнең әткәй. Ул шулай дип әйтә беләм. Сирәк. Тауларны үттек мәле, Галимҗан абый. Тауларны? Тауларны үтеп булыр иде. Алда тирән чокыр бар әле. Караңгыда шыпырт кына килеп чыга ул. Шулай бит әле. Хәтеремнән чыккан. Зәйгә бармаганга да байтак шул. Тирән чокыр ярты юл буламы? Ярты юл. Шулай да рәхәт булып китте. Әйеме, Галимҗан абый? Язгы яңгырлар матуррак. Анда ичмасам тамган бер тамчының үләннәр, игеннәр тамырына ятуын аңлыйсың. Һәр бер тамчыда тереклек, тормыш яшеренгән. Ә көзге яңгырлар моңлы. Яңгыр монда шәбрәк яуган ахры. Тәгәрмәчләр кәҗәли башлады. Урта юлга җитәбез. Иң баткак урын. Шуңа күрә аны тирән чокыр дип атыйлар да. Үтә алырсыңмы, Галимҗан абый? Үтәргә кирәк, Сумая. Каралана, күрәсеңме? Яз көне бульдозерлар игән балчыктан быжыбып аккан. Монда айрата сак булырга кирәк. Менә утырдык. Ныкмы, Галимҗан абый? Утырсак, нәг инде. Казынтылы урын. Күлнең нәг уртасында. Төшмә, Сумая. Син аны ишек интеккәнеңне карап утырыйммы ни? Азырга туры киләсәк. Берәр ишек яктыртып булмыймы, Галимҗан абый? Бигрәк караңгы. Күз ияләшмәгәнгә генә шулай, Сумая. Нигә төштең инде? Туфлеңләрдә калыр бит. Салдым мин аларны. Чынлап та күреп була икән. Күрәгеңне алай тикәтеп Галимҗан абый. Ой, куаклык иш бу. Акшан. Балтаң бармы, Галимҗан абый? Шунда кабинада. Болай булгач утырмыйбыз инде, Галимҗан абый. Туктар, Сумая, син бит ак бүлмәк. Алай димәле, Галимҗан абый. Карап торган ише булмас. Хәзер чыгарабыз аны, Галимҗан абый. Хәзер чыгарабыз. Күп кирәкме, Сумая? Менә, Галимҗан абый. Булды. Хәзер кузгалып карыйбыз. Галимҗан абый. Бу юллар берәр заман рәткә салырлар. Салырлар. Ансы шиксез. Тик менә мин белә белгәннән юл төзүче оешмадан начальниклар гына алышына. Юллар һаман шундый. Сумая, кирәк. Әйдә, Галимҗан абый. Туктама. Бара, китте, Галимҗан абый. Әйдә, Сумая, үзең дә ки. Бармыйм. Мин лайга батып беттем, Галимҗан абый. Ой, Сумая, әкияттәге кебек син. Үзең? Миңа ачыламыйсыңмы, Сумая? Нигә инде, Галимҗан абый? Шундый күңелле булды. Шундый кызык. Монда ерак түгел чишмә бар. Юнып алабыз мәле. Кайда чишмә, кайда юлга барым, син беләсең инде, Галимҗан абый. Хәтереңдәме? Мин бәләкәй чакта син безне җыеп, тугай суына болынга алып барган идең. Онытмадыңмы әле шуны? Карны башып, кайтыйк инде дип елаганымда хәтеремдә.
Ayda yo'lib kelamiz. G'alimjon abay. Shishma yiroqmi? Mana bunda. Chiqirdog'ina. Qir ustidan dim qorong'ida jitaklashib boru nindi rahat. Tun shunday motor, ko'k oyozg'an, yomg'ir yug'an ko'kning qora shalindən yulduzlar tamarga turalar. Oyoq ostidagi yuvish ulanlarni qobartirga tirishib yil yugura. Ular jitaklashib tusha boshladilar. Qiz yalamay qilganga toymaydi. Yigit shuvib ketsa da, onun qo'lina tutilib qoldi. Iri yaproqlar bilan qoplangan shiqir tugunda tunuqqina suv yoltiraydi. Mana u shishma. Bu vit xayriy keslava. Hali kelganing bormi? Bor shu. Shusha shishma yonida og'ash o'tirtirman deb yuring. Hamon ilgari olmay. Meni da olib kelarsanmi, G'alimjon abay? Alaysa birgalab kelamiz. Meni bunda rangi imanlar o'tirqasim keladi. Bir og'ashlar. Uzoq o'salar ular, lekin mangu o'tiralar. Yo'nsimaya. G'alimjon abay. Qorali yulduzlar. Suv ustida qizning dirildab turgan ko'lagasi bilan yanasha sonsiz hisobsiz yulduzlar yuzaydi. U qo'shushlab suv olib shupurdatib yuvina boshladi. Yigit ondan ko'zini olmay tikilib qarab turaydi. Mana hozir deb diptoning yuragi. U yuviniqni bitirsin-da, mana hozir o'zində nindidir org'onlik sezib, yigit yorg'a o'tirdi. Qiz shishmaga yilgan kelish ona burilib qaradi. Nindi sovuqqan, yosh yaproqlar. Sen ularning ismlarini bilasizmi? Bilmayman. O'g'iyana yaproqlar deb ataylar ularni. Nega G'alimjon abay? Bu ismni topgan kishi shoir bo'lgan. Umuman, bizning boboylar shoir bo'lganlar ular. Ko'kka qaraganlar-da, kiyik qoz yo'li deganlar. Yerga qaraganlar-da, mana shu indisiz, salqin shiqir yaproqlarini o'g'iyana deb ism berganlar. Sayr ism. Bu o'lanlarning shashagi yoz boshida qor kituga o'xshagan. Qaybirovlardan umr zaya deb tayirtalar. Bizda kimasha boshi deb ataylar. Kimashasi nidir tag'in yozdirmag'ay. Ko'rganim bor. Shashagi sop sari bo'ladi. Yor bo'yinda sibilib o'tiradi. Shashagin ota yaprog'i hamon yo'q. Yaproq bilan shashak bir vaqtda ajrashmaylar. Yaproq o'sib chiqqanda shashagi bitgan bo'lg'aydi. Birda uchrashmaylarmi? Qizg'anish. Hayda jig'ali. Haydasin. Mana anda Kubra. Kelmindasizmi? Soat necha ekan G'alimjon abay? Bilmayman. Men kunning uzunligini o'ylamas uchun soat nida qoldirgan edim. Eshtasizmi G'alimjon abay? Eshta. Zayyog'imdan birov qayta. Yugirdikmi? G'alimjon abay. Ayda. Senga salqin tegmasmi? Bugun yo'q. Sumaya. G'alimjon abay. Sumaya. Nindi mashina bo'lar bu? Ibrahim bo'lirga tegish. Men onam bilan qaytam. Sen nima olib keladingmi? Men bugun bek baxtli. Bek Dixonda. Sen aylanib qaytgan shali. Menga ertangi sovungaligirga kerak. Onlar kun yottisida bus bosh bilan qaytib kiruvdan o'ng'aysiz bo'lar. Qayting G'alimjon abay. Qizning so'zlari aqlli edi. Yigit qorishirlik dalillar topmadi. Tig'imi negadir bek ko'ngilsiz edi. Tag'in shulaygina so'zsiz, anglashuvsiz ayrilirlarmi ular? U nindidir teran ma'noli so'zlar izlab azoblandi. Shularda tigi mashina kelib de yetdi. Sen narsa, otilib yotasingmi? Yo'q, seni kutar. Mana Sumayani o'tirtib qo'yding sen. Sumayani? Qo'yam qo'yta u. Kiyib qas yo'lindan. Rahmat senga G'alimjon abay. Xayrli yo'l Sumaya.
Утыр. Утыр әйдә, утыр, ашамам, утыр. Үги ана яфраклары. Шушы Себер кешен килдең мәллә? Әйт әле, нинди ырымы бар аның? Үзебезнең Щука буенда да күп ичәләр. Кыз эндәшмәде. Яфракларны күкрәгенә кысты. Сүмәйя дөрес әйткән икән. Көн тугач кына әйләнеп кайтты Галимҗан. Хәнәфиләр турына җиткәндә, ул ирексездән машинасын акрынайтты. Йорт янындагы бакчада, алмагачлар арасына тартылган кер бавында очып китәргә җыенган дәү аккош кебек ак күлмәк җилферди. Бакча як тәрәзә төбендә зәп-зәңгәр вазада аксыл яшькелт үги ана яфраклары балкып утыра иде. Егет туктап тормады, урамдагы бозауларны, казларны өркетә-өркетә урам буйлап югары очка менеп китте. Сез язучы Аяз Гыйләҗевнең «Үги ана яфраклар» исемле хикәясе буенча эшләнгән радиопостановка тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Галимҗан, Дамир Хәйруллин, Сүмәйя, Дания Нурлы, Хәнәфи, Фуат Халитов, колхоз рәисе Шайхулла Фатих Кульбарисов. Радиопостановканың режиссеры Әхтәм Зарипов. Алып барды Фатих Шәрәфиев. Тапшыру 1965 елда әзерләнгән. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.